İsənmisiz, hayırlı kеш. Efirde Sabah Ulqınları televideniyası hem mektepler turmuşundan tapşırığı. Kildibək Urta Məktəbinə rəhim edigiz. Biz bugün məktəbimiz niye turmuş bilen yaşay, nəsər bilen şüğülənə, şul turda yaşırız, tanıştırırız. Dine, qoralı. Kış babay tügül mü ol? Әйе, нәq үзе? Rəf apa, bizge kış babay kirip gele. Şundan da kış babay tınışlanığız bağlar. Maskısı var mı iken? QR kodu var mı iken? Temperaturasını tekşirge gerek. Direktorga aytınız. İsənmisiz bağlarım, isənmisiz? Mənə sizə qonaqqa kildim hələ. Sen mi kış baba? Sen sağlama geldin mi? Əyə, Allah'a şükür. Soğuklar günlerini soğuttun. Əyə, Reyde, mektepke rahim et yemen. Rəhmət. Eyda kış babay temperatürünü ölçe bağlayğalı. Minus 55. Tek tip kış babay rahimit turga uzaydı. Oğullarım, kızlarım, nişe kallarınız, silep şiberiniz, nindi yamalıklarınız var. Eydeli kış babay, kileli. Oturalım yanında. Hazır monitorunu kuşuruz. Hem bütün yamalıklar bilen mine şunda tanıştırırız. Otur joylap, yalayıp. Kora. Kişinin en motor istelikleri, en zihiyalları, en birinci şadlı konuşları onun balaşağı yeki üsmür şiri bilen beylengen bula. Mine şu motor istelikler arasında şaq tezur oranını, mektep, balaşaq dostları hem elbette indi okutuşu alıp dura. En birinci mektep bu sağatsını atlap kirgen günden alıp, zor turmuşqa uzatıp, sıngı qıngırav şınlagan günge kadar bala bilen yeneşedegilerinin okutuşu atlı. Olanı bilim dünyasına alıp girem, yaxşını yamandan ayırırga, hizmet hem icad, çatlığın duyarga, anardan şahıs terbiyelerge bütün kişen koyam. Məktəbimizdə bu oxu yılında 146 oxucu bilim hem tərbiyə ala. Bu san yıldan yıl artay yaşaya. Uzağan oxu yılında 138, ondan alda 131 bala bilim hem tərbiyə aldı. Məktəbimizdə barlığı 5 avuldan Kildibek, Sobaş, Mertin, Tuqtar avullarından hem Sabanın özündən kilip oxuylar. Məktəbimiz kollektivi sərətli oxucularını aşıqlap, onlarının talan dəyirəsini kengaytı, üstürü üstünde türlü mümkünlükler tudıra, şartlar buldura, hem bunun üstünde daimi şığıllana. Şuna göre Allah'a şükür, oңышlarыбыз da yok түгел. Ең бірінші бірдем дәулет имтиханнарына көз салыйк әле. Йылдан ел укучыларыбызның баллары районнан, хәтта Татарстанныкынан югары. Узган уку йылында укучыларыбыз рус теле, математика, информатика, рус әдәбияты фәннәреннән имтихан биреп, яхшы күрсәткечләргә ирештеләр. Мәктәп күләмендә рус теленнән уртача балл 86,33, математика профиль юнәлеше 78,67, информатика 85, рус әдәбияты 87 баллны тәшкил итте. Рус теленнән 3 укучыбыз, математикадан 2 укучыбыз, информатика, җәмгыять белеме, рус әдәбиятыннан 1 укучыбыз 80ннән югары, рус теленнән 2 укучыбыз 90ннан югары балл җыйдылар. Укучыларыбыз уңай нәтиҗәләре белән гел сөендереп торалар. Узган уку йылында мәктәбебезне 6 укучы тәмамлады. Аларның 2се медалист. Шунсы сөендерә, мәктәпне тәмамлаган бөтен укучыбыз да үз белемнәрен урта яки югары белем йортларында дәвам итәләр. Җәмгыятькә файдалы профессияләр үзләштерәләр. Олимпиада күрсәткечләренә игътибар итсәк, бу юнәлештә дә әзерлек югары дәрәҗәдә куелганын күрербез. Ахыргы 3 уку йылы эчендә мәктәбебез олимпиада нәтиҗәләре буенча районда беренчелекне бирми. Узган уку йылында муниципаль этапта 17, республика этабында 3, региональ этапта 1, бөтен Россия этабында 1 призлы урыныбыз булды. 2019-20 уку йылында исә муниципаль этапта 21, республика этабында 2, региональ этапта 2 призлы урыныбыз булды. Белгәнебезчә, олимпиадага әзерлек укытучыдан да зур эшчәнлек, тырышлыкны сорый. Бу уку йылында да нәтиҗәләребез сөендерер дип өметләнеп калабыз. Һәр бала сәләтле. Тик кайсы өлкәдә аның кызыксынулары зуррак, кайсы яктан таланты көчлерәк. Моны инде мәктәп ачыклый. Алга таба да укытучыларыбыз укучылар белән бергә кулга тотышып эшләр, яхшы нәтиҗәләр күрсәтер дип өметләнеп калабыз. Укытучы, нинди тирән мәгънә ята бу сүздә? Үзенең көчен кызганмыйча, үз баласыдай саклап торучы,
яклап йөрүчесен укытучы. Авыр шакларда беренче булып ярдәмгә килүче, каршылыкны да җиңүчесен укытучы. Укытучы. Әлеге бөек һөнәргә иң-иңнәре, киң холыклы, шул ук вакытта каршылыклар алдында югалып калмый торган, үз фикерен үткәрергә сәләтле, тирән белемле, ә иң мөһиме бала җанлы һәм нечкә күңелле кешеләр генә лаектыр. Нәкъ менә шушындый сыйфатларга ия укытучылар эшли безнең мәктәбебездә. Күбесе грант иясе, район, республика, олимпиадалары, конкурслары җиңүчеләре әзерләүче, ел укытучысы конкурсы җиңүчеләре. Шундыйларның берсе Гөлшат Мударисовна 27 ел укытучылык хезмәте башкара. Аның укучылары илебезнең төрле почмакларында көч куя. Гадел, тырыш, таләпчән укытучыбыз 2019-2020 уку елында ел качтекчесе конкурсы җиңүчесе булды. 2021-2022 уку елында Читающая мама республика күләм конкурсында укучысы Тимиргалиева Лияна әнисе белән катнашып җиңүче булдылар. Гөлшат Мударисовна укытучылар династиясына карый. Аның әнисе дә күп еллар укытучы булып эшләгән һәм кызы да укытучы хезмәтен сайлады. Йолдыз Мударисовна әле яшь булса да уңышлары күп. 2019-2020 елда муниципаль этапта ел укытучысы җиңүчесе, 2020-2021 уку елында Учитель здоровья конкурсында 3нче урынга лаек булды. Йолдыз апабыз тырышлыгы белән Эковесна конкурсында да без ел сайын призлы урыннар яулыйбыз. Алдагы елларда ел качтекчесе конкурсында призлы урынга ия булган укытучыбыз Садриева Рушания Бакиевна укучылары бик яраталар. Әти-әниләр белән күп элемтәдә торучы ул һәм иң актив әти-әниләрдә аның классында. Республика күләм иң культуралы әни номинациясендә җиңүче дә Зәмирәнең әнисе. Рушания апа үткәргән класс сәгатьләрендә оригиналлык белән аерылып тора. Абдуллина Ләйсән Миннемөхәммәтовна 24 ел тарих фәне һәм җәмгыять белеме укыта. Класс җитәкчесе буларак стажында шулай ук 24 ел. Аның укучылары күп кенә олимпиадаларда приз урыннар яулыйлар. Ул безнең ел класс җитәкчесе конкурсында лауреат исеме яулаган педагог. Укучыларга тормыш тәҗрибәсе, профориентация бирүне югары дәрәҗәдә оештыра. Республика күләм права потребителей олимпиадасында актив катнашалар. Укучылары берничә ел рәттән җиңүчедә булдылар. Тарих, җәмгыять фәннәре укытучысы булгач, законнар, бала хокукларына, тарихи вакыйгаларга караган чаралар Ләйсән ападан башка узмый. Балачак хыялларга бай шырыл. Күктәге болытларны күзәткәндә, яшел ширемле яннарда онаганда, гомумән табигать кочагында йөзгәндә, күңелдә хыял туа. Берәүләр аны хикәя, нәсер, әкият юлларына салса, икенчеләре әнә шул хыялы хисләрен шигъри тәлгәшләргә төрә, ә инде өченчеләре сәнгатьле итеп тыңлашларга ирештерә. Безнең мәктәп укучылары да кеше яшьтән иҗат эше белән шөгыльләнә башлыйлар. Бигрәк тә татар теле һәм рус теле укытучыларыбыз укучыларның иҗади сәләтләрен үстерү өстендә эшлиләр. Укучыларыбыз әти-әниләрен, туган якны ярату хисләрен, замана проблемаларын үзләренең иҗатларында шагылдыралар. Нәтиҗәләре дә куанычлы. Укучыларыбыз районда һәм республикада уздырылган иҗади конкурсларда призлы урыннар яулыйлар. Узган уку елында 11нче сыйныф укучыбыз бүгенге көндә КФУ студенты Валиева Алсу республика татар сүзе конкурсында җиңү яулады. Шулай ук бөтен Россия күләмендә үтүче Илһам конкурсы җиңүчесе булды. Районыбыз үткәргән Васил Гарифуллин исемендәге Серле каләм конкурсында да Алсу Валиева җиңүчеләр исемлегендә булса, 8нче сыйныф укучыбыз Әлфизә Ибадтуллина гран-прига лаек булды. Әлфизә күптән түгел генә халыкара глаголица бәйгесендә катнашып, беренче тур җиңүчесе булып, финал өлешендә катнашты. Ә хәзер Әлфизәне үзе язган Серле каләм конкурсында гран-прига лаек булган әсәрен тыңлап китик. Бурын заманда булгандай бер куе урман. Искиткеч калын, матур булган ул. Төрледән төрле агачлар үскән. Һәрбер агач үз телендә сөйләшкән һәм һәрберсе үз гореф-гадәтләре белән бәйрәмнәрне уздырган. Алар төрлесе төрле телдә сөйләшсәләр дә, бер-берсен аңлашып, бәхетле һәм күңелле тормышта яшәгәннәр. Каеннар каен телендә сөйләшкән, имәннәр имән телендә. Уртак телләре хөрмәт теле булган. Ләкин бу урманда, корыган агачлар куелыгында, караңгы, яшелгән урында качып-посып Карабур исемле бер бик кечкенә рух яшәгән ди. Аның үткән тормышы бик бәхетсез булган һәм ул бәхетле җирләрдә торганнарга көнләшеп, гел начарлык кына эшләп йөргән. Агачларның күңелле тормышларын күреп Карабурның җене чыккан.
Шулай итеп, ул үзе янында шундый ук явыз булган Шакалы Шырханны чакырып ала. Булар берничә көн дәвамында шушы агачларга ничек кенә сагыш китерергә микән дип башларын ваталар. Инде көннәрен дә, төннәрен дә шуңа сарыф итеп, бик куркыныч уй фикергә киләләр булар. Мин шушы урманга коточкыч давыллар китерәм, агачларның хәлләре китеп егыла башласыннар дип карабыр. Ярар, бу бик әйбәт фикер, әмма дә ләкин аннан соң нишлик соң без? Агачлар барыбер кайчан да булса көч туплап яңадан бәхетле булачаклар ди Шырхан. Мин 3 көн, 3 төн буе менә бу агылы суны ясадым. Давыллар үткәч яңгыр килер, ә мин өстен яңгырга кушып шушы агуны сибәчәкмен. Аннан соң агачлар үләчәкләрме? Алар үлсәләр синең торган җирең дә бетәчәк бит инде. Юк, бу агу аларны бер төсле итәчәк. Алар үзләренең үткәнен унутачак, бер төсле агачларга әйләнәчәкләр, телләре бетәчәк. Барысы да бары тик бер генә телдә сөйләшәчәкләр. Мин беләм, бу хәл аларны мәңгегә бәхетсез итәчәк. Ха-ха-ха. Кара нинди башлы икәнсең син, Карабор. Киттек әйдә, эшкә керешик тизрәк. Мин сиңа булышырмын, ди Шырхан. Тукта, кая ашыгасың син? Әйдә бераз көтеп торыйк. Алар атна саен берәр нинди бәйрәм үткәрәләр. Шул вакытны көтеп алып, аларның иң бәхетле көннәрен иң куркыныч көннәренә әйләндерик. Ха-ха-ха. Менә аларның явызлык эши торган көннәре дә килеп җитте. Алар тол агачларының мамык очырту бәйрәмен үткәрә торган көнен сайлап алалар. Хөрмәтле дуслар, минем әкиятем белән шушы Глагольцы китабыннан тулысынча танышып була. Укучыларыбыз танылган язучыларыбызның әсәрләрен, шигырьләрен яттан сәнгатьле сөйләү бәйгеләрендә дә сынатмыйлар. Ел сайын без бергә Балалар фольклоры фестивалендә җиңүчеләребез бар. 2021 елда укучыбыз Хуснуддинова Динара Муса Җәлилнең күршеләр шигыре белән без бергә бәйгесенең зона этабында лауреат дәрәҗәсенә иреште. Хәзер сезнең игътибарыгызга әлеге шигырьне тәкъдим итәбез. Муса Җәлил күршеләр. Күрше белән борыннан булмады кышта тулы. Көн саен бер усаллык, көн саен бер катылык. Мин кибәгәннәр исән, ул чыгарып көлтүгә. Мин кыймага кар исән, ул таратты бетерә. Быел алзар артыма чәчтем кызыл кәбестә. Күрше мине билгеле киртә миңа һәр эштә. Минем кызыл кәбестәм кыяклангаш өлгергәч, был бәлеш ашым дип эшкә җылы йөгергәч. Күрше бер көн базардан алып кайтты бер кәҗә. Онытамын булдыган аның сысы хөнгәчә. Каһарсың, чир йотсын, бу өметсез кәҗәне. Нинди каты кыйнап та җитмәде бит әҗәле. Һәр көн килә кунакка мут басып тоякларын. Кыйып, кырып бетерде кәбестә кыякларын. Бетте бакчам, кырылды. Кыш чара юкка хәлгә. Охсап калды түтәлләр, бомбаланган шәһәргә. Хәзер инде ашудан кәбестәмне ташладым. Һәм күршегә үч итеп бүрек асрый башладым. Рәсем сәгате белән кызыксынучы укучыларыбыз да бар. Алар белән Рәсәй, республика, район күләмендә уңышларга ирешәбез. Алар Латыпова Маликә, Галимов Ильяс, Фазлова Азалия, Тимиргалиева Лиана, Ракипова Айсылу һәм Мавлитова Руфиня. Менә биредә аларның рәсемнәрен күрә аласыз. Укучыларыбыз мәктәптә урнашкан бию түгәрәгендә бик кызыксынып һәм яратып шөгыльләнәләр. Төрле биюләр өйрәнәләр. Ел саен муниципаль күләмдә үткән конкурсларда катнашалар. Әле күптән түгел генә безнең биюче кызларыбыз Золотой каблучок, Алтын башмак конкурсында катнашып, 3нче урынга лаек булдылар. Җитәкчеләре Нигъмәтзянова Диләрә Илгизовна. Ә хәзер без кызларның биюләрен карап үтәбез.
Мәктәбебездә социаль партнерлар белән эш киң җәелдерелгән. Укучыларыбыз җәен төрле предприятиеләрдә көч куялар. Бигрәк тә Лукос Саба, КФХ Юлбат, Кояшкай балалар бакчасы, Килдебәк, Туктар мәдәният йортлары һәм авыл библиотекалары белән эшлекле тыгыз элемтәдә торабыз. Укучыларыбызны профориентациягә әзерләү максатыннан әле күптән түгел генә Лукос Саба җәмгыятенә экскурсиягә бардык. Оешма җитәкчесе Гарипов Разил Наилович белән очраштык. Ул безнең укучыларыбызны җәмгыять эшчәнлеге белән таныштырды, кызыклы әңгәмә корды. Укучыларыбыз җәйге каникул вакытында бу оешмада бик теләп эшлиләр. Сатыш авылындагы мәдрәсә-музей белән дә еш элемтәдә торабыз. Уку елына берничә мәртәбә укучыларыбыз белән экскурсиягә чыгабыз. Мәдрәсә тарихы, элекеге экспонатлар, музейның мәчетләргә багышланган залы укучыларыбызда зур кызыксыну уята. Патриотик хис тәрбияләргә, тарих белән кызыксынуга тарта. Шулай ук Килдебәк авыл мәдәният йорты, бигрәк тә авыл китапханәсе белән эшчәнлек зур уңыш белән бара. Укучыларыбызга эстетик тәрбия бирүдә, патриотик рух тәрбияләүдә аларның өлешләре зур. Алар төрле темаларга викториналар, чаралар уздыралар. Укучыларыбызны каникулларда күңелле уеннар белән кызыксындыралар. Бу фотоларда алар белән эшчәнлекнең мизгелләрен күрәсез. Мәктәбебез директоры Мавлитов Ниязмин Әхмәтович тырыш, белемле, таләпчән җитәкче, үз эшенең остасы. Барыбызны да рухландырып, төпле киңәшләрен бирүче дә. Мәктәп укучыларының, укытучыларының уңышларын, уңышсызлыкларын үз күңеле аша кичерүче хезмәткә ия шәхес. Әйдәгез аның үзе янына үтигәле. Ниязмин Әхмәтович, сезгә сораубыз бар иде. Безнең мәктәптә спонсорлар белән эш ничек куелган? Безгә ярдәм итүчеләрне телевизордан да ишеттерик әле. Әйе, мәктәбебезгә даими рәвештә ярдәм итүче спонсорларыбыз бар безнең. Булар Лукос Саба, Агрофирма Мәртин, Трит Металл, Саба тәрәзәләре. Аларга яңа елда да уңышлар һәм аларның даими яңадан ярдәм итүләрен көтеп калабыз. Бу оешмаларга аларның җитәкчеләренә чиксез зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Алар ярдәме белән биюк кабинетына бик зур ремонт үткәрелде, берничә акустик система, микрофоннар алынды. Бу уку елында алардан тыш СХП Юлбат, Рыбна, Слободский, Универсал строй предприятиелары зур ярдәм күрсәтте. Шәхси эшмәкәрләрдән Хилалдина Гүзәл Рәшит кызы ярдәм кулын сузды. Алар ярдәме белән техник кружогыбызга лобзик пешкысы, көйдереп яндыру, җайланмалы клей пистолетлар алынды. Бу ярдәм безгә бик файдалы. Укытучыларыбызга белем бирү шартлары җиңеләйтә, укучыларыбызны дәрес түгәрәкләргә эшенә тарту өчен тагы да җанландыра. Алга таба да бу эш тукталмас дип ышанып калам. Яңа елда без телибез илсез чиксез бик зур бәхет. Насыйп булсын куанышлар, сынатмасын сәламәтлек. Шымга ачсын теләкләрдә, елмаю булсын йөзләрдә. Балалар да, олар да сөйсеннәр бүләкләргә. Новый год желаем всем счастья и удачи. Целый город доброты станет жить пусть ярче. Сәм булыгыз балаларым, бик матур эшлисез, кызларым улларым. Алга таба да 2нче елга шулай эшләргә язсын. Мин киттем инде, алга таба Сала баш мәктәбе көтеп кала мине. Хәерле еллар. Сау булыгыз, кызлар. Рәхмәт, Кыш бабай, сау бул.